Кешеләргә бөртек бәхет таратам әле. Бүген минем һәр күргәнне күңел яраткан мәле. Бәхетсез булып яшәргә тиеш түгел беркемдә. Бәхетсез тормыш көтәргә тиеш түгел бер көндә. Тиеш түгел беркемдә. Кешеләргә елмаюдан кире елмаю кайта. Кеше кешегә елмайса, бәхет бермә-бер арта. Кешеләргә учларымнан бәхет өләшәм әле, күтәрә алмам дисәләр, үзем тиешәм әле.